Безне Төньяк Көнбатыш фронтка, Ленинград ягына җибәрделәр. Хыр госпитальләрендә һәм айрым частьләрдә чыгыш ясарга маршрут билгеләделәр. Һәр көн 2-3 концерт куябыз. Күктә снарядлар сызгыруы, ерак түгел гөрселдәп шартлаулары ишетелеп тора. Сугыш дәһшәтен үз күзләребез белән күреп, 3 айга якын алгы сызыкта йөрдек. Сугышчылар концерт программасын бик бирелеп карыйлар. Якташларыбыз безне кочаклап ала, тилдагы хәлләрне сорашалар, сагынуларын сөйлиләр. Иң якын кешеләрен озаткандай җылы итеп озатып калалар. Рәшидә Җиһаншина истәлекләре.